Мен 9-нчы сыйныфты тамамладым. Футбол мен яратам, волейбол, баскетболлар инде. Буш вакытларымда мен гаражда техника казырга яратам инде. 13 жаштан жия баштадым инде. Әле миңа 15 жаш, 2 елда инде бер 8-9 мата жеп бердим. Элек мен авылга кайта идем. Хәзер кайтмыйм. Авылда яшьләр әзәе бара. Шуның өчен анда сирәгрәк тә кайтабыз. Иң кызыгы монда яшьләр, әйдәмнәр да шундый кызык. Бер дә кызганмам монда килгәнгә. Бик ошай. Булай спортта таныграк буласы килә инде. Спорт белән мин бик дус түгел. Мен иҗат белән шөгыльләнәм. Киләчәктә әйдәман буласым килә. Әйдәман булыр өчен бик түземчән булырга кирәк. Чөнки ул балаларны карап бетерү. Миңа шул әйдәман ролен үземдә дә сизәсем килә. Миңа бик каты мастер-класслар ошый. Чөнки алар чыннан да бик кызыклы. Анда яңа ниндидер хоббилар табасың. Монда татарча гына сөйләшәләр. Мин татар кызы бит инде. Һәм дә инде монда ашатулары да хәләл. Минем дингә ул бик әйбәт инде. Күп кешеләр белән таныштым. Үзебезнең төркем белән, алан белән. Минем игезәгем бар. Мин аны үзем необычный дип уйламыйм, ә менә башка кешеләр белгәч, аларның исләре китә. Ул 2 минутка алырак, шуның белән дә мактанам. Актерлык осталыгын әйтәләр инде миндә бар дип. Мен шигырьләр сөйләм бит инде, җырлар җырлыйм, шундый талантлы бу дип әйтәсем килә. Мактамыйм инде үземне, әйтәм генә. Миңа кичек чаралар бик ошый. Алар бик кызыклы, КВН, ЧГК. Дискотекада бигәндә тавышны югалттым. Хата, ошай. Монда балалар төрле, алар төрле әйберләр белән шөгыльләнә. Спорт, иҗат һәм аларны сәләт берләштерә.